Neden aldığınızda resimler kavayın komanda? Düşürəbir. Düşürmeymi? Versiyona. Freestyle temağı Mustafa Karim ismine bağışlanırga tiyеш. Bana hevge şiğir. Üçüncü gün yipşik kar yığı, üçüncü gün tutuş kar atış. Erneği bilin sinifkaları, mağlayları bitken kadarı. Туктап тетте шул шигырь ятладарымды. Мин һине хәзер бул сәхнәнән куып төшерәм. Düşürmeymi? Versiyona bak. Так, егеттер, туктагыз. Мин бит командалык бердән бер кызыкай. Һәм үземдә Ангела Меркель һамак тоямын. Командала бере кызыкай булһа, бере егет уңа бәйләнергә тиеш. Ә безнең командала кем әлиягә бәйләнә? Мин! Hello! Һин бәләкәйдә, һин нимә яшисә туктыңмы? Юк, мин аскысы яккайдым. Нимәнән? Һинең йөрәгендә. Hello! It's me! Исемең ничек? Беләһең дә инде, илги тип башлана, зый тип бетә. Илгизет? Почти. Миңа тик ише байлыкларын охшай. Ә минем триком ише байлыкы. Юк, кәрәкмәй, әйдәгез башлайык. Әйдәгез башлайык! Әйдә. Башкорттар бигрәк рәхмәтле халык. Беләһеңме, Венер? Миңа бүген 15 яшь тулды. Котлайык! Рәхмәт. Дөрес! Рәхмәт. Акыллы бул! Рәхмәт. Батыр бул! Рәхмәт. Рәхмәтле бул! Рәхмәт. Тыныс бул! Рәхмәт. Ха! Сәлам рәхмәт. Рәхмәт. Күз алдына килтерегез ялкау кеше Урал Ситтә Тәдреева. Акылган 26 тапкыр кем юа? Benim de bu initmeyin. Күз алдына килтерегез пессимист Кроста. Bir, iki, üç. Ey malay, yine nime buldu? Dönemede hapipeste bulama. Yok. Allah'a şükür. Кыш көне лә ошында хәлдәр була. Arsın, yeterli şu kişinin taşırgan. Kışlarda okudu öttün tamam. Hepimiz bit, baba atma düşüyor. А, яра киттем ташлайм. Кайгы яшьләрен түгел белмәйкән. Оныһын инде жюри һенгә хәл итәргә. Һезнең алдыгыда рәссамнар КВН командаһы булды. Рәхмәт.